Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Шахмат турниры. Татнефть профсоюзы компанияның түрлі бүлекшелерінен 100-ге якын спортшыны бірләштірді. Зор рәхмәт сүзләрен әйтәсебез килә безнең ветераннарга, чөнки алар бүген уйнадылар һәм эш буын бергә булуы безне тагын да ныкландыра һәм без профсоюзда бергә булуыбызга без барыбыз да шатбыз. Киләчәк IT, Ознакойда Замы код олимпиадасында җиңүчеләрне бүләкләделәр. Безнең балалар үз-үзенә ышанган булырга тиеш. Аларның укытучылары, әти-әниләре аларга ышанмаса да, алар үзенә ышанырга тиеш. Ознакай ул граница түгел. Безнең Татарстанда, безнең Россиядә, безнең бөтен мирда алар чыгарырга мөмкин. Яш футболчылар. Бөгелмәдә 12 команда катнашында мини-футбол узды. Уен 6 зонага бүленгән. Бездә узган уенда 12 команда катнаша. Ярышлар әле башландыгына Әлмәт, Сарман, Азнакай, Актүбә, Актаныш командалары ярыша хәзерге вакытта. Әлмәттә янгын сүндерүчеләр 16 кешене янгыннан коткарган. Янгын Риза Фәхреддин урамындагы 46А йортының 4-нче катындагы фатирда башланган. Мебель һәм подъезд ишеге кабынып китеп, янгынның гомуми мәйданы 16 квадрат метр тәшкил иткән. Баскыч ярдәмендә коткаручылар 15 өлкән кешегә, шул исәптән 2 балага тышка чыгарга ярдәм иткән. 4-нче катта 38 яшьлек ир-ат коткарылган. Ул төтен белән агулана һәм беренче ярдәм күрсәтелгәннән соң амбулатор дәвалануга җибәрелә. Янгынның беренчел сәбәбе ут төртү булырга мөмкин ди белгечләр. Шуңа өстәп тикшерүчеләр бер юлы 2 янгын чыганагын билгели алган. Яшәү өчен инфраструктура илкүләм проекты буенча Татарстанда юлларны масштаблы ремонтлауга 14 миллиардтан артык сум юнәлдерелгән. Бу хакта хөкүмәт йортында узган брифингта Татарстан Республикасының транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Хәнифов хәбәр итте. Ремонтланган юл участокларының гомуми күләме 200 километрдан артып китте. Шулардан 16 километрга якын төбәк трассалары, 56 километр республиканың ире шәһәрләрендәге юлларга туры килә. Моннан тыш 8 миллиард 900 мең сум, 79 ясалма корылманы, шул исәптән 23 күперне төзүгә һәм капиталь ремонтлауга юнәлдерелгән. 16 яңа объект файдалануга тапшырылган, 7-се киләсе елда төзелеп бетәчәк. Шулай ук быел Татарстанда рекордлы күләмдә эчке юллар да төзекләндерелде. Моңарчы республика М12, М7 кебек зур проектларны тормышка ашырса, түләүле магистральләр төзелсә, бу елдан чират район, авыл һәм бистә юлларына җитте. Республика рәисе бу максатларга тоту өчен бюджет 36 миллиард сум акча белә. Шушы эшләрне башкарганда юлчылар эчке проблемаларны ачыклый. Кайбер юллар гомумән исәпкә куелмаган була. Бүген юл төзелеше сезонына хөкүмәт йортында йомгак ясадылар һәм кышка әзерлек турында сөйләделәр. Мисал өчен Миңлебай авыл җирлегендә җирле әһәмияттәге юлларга асфальт җәю эшләре тәмамланган. Юл эслеген капиталь ремонтлауга 7 миллионга якын сум акча юнәлдерелгән. Проектны гамәлгә ашыруда җирле халык зур роль уйный. Алар үзара салым программасы ярдәмендә 910 мең сум акча җыян. Эшләр нәтиҗәсендә норматив хәлгә китерелгән участокларның гомуми озынлыгы 1,2 километр тәшкил итә. Әлмәттә кулланышта булган кием салым кабул итү пунктлары урнаштырылды. Шулай итеп, хәзер халык кирәкмәгән әйберләренә икенче тормыш бирә ала. Шәһәрдә кием, аяк киеме, сумкалар, уенчыклар, текстиль һәм китаплар җыю өчен беренче 4 фондамат урнаштырылган. Әлеге проект әйберләрне мохтаҗларга ярдәмгә юнәлтеп, яисә икенче эшкәртүгә җәлеп итеп, аларга икенче тормыш бирергә мөмкинлек бирә. Проектны хәйр ярдәм үзәге Татнефть компаниясенең игелек энергиясе грантына тормышка ашыра. Беренче 4
Фандамат түбәндәге адреслар буенча урнаштырылган: Иван Новиков урамы 1, Шевченко урамы 176, Ринат Галиев урамы 35, Д зонасы вертолетлар мәйданчыгы каршында. Әйберне тапшырыр алдыннан юарга, киптерүгә, пакетка пөхтә итеп салырга һәм бәйләргә кирәк. Ознакойда Замокод Олимпиадасы финалының җиңүчеләре билгеле булды. Әлеге проект республика җитәкчелеге тарафыннан хупланып инде җәмгыятебездә генә түгел, Африка илләрендә кылайчлаган перспективалы проект. Ул 2 этапта уза. Ознакойда беренче онлайн сайлап алу этабында 300-дән артык укучы катнашып, шуларның 20се финалга чыккан. Җиңүчеләрне бүләкләү чарасын безнең коллегаларыбыз да күрә алды. Финал шәһәрнең 7-нче мәктәбе базасында узды. Залда 20 финалисттан тыш район һәм шәһәрнең төрле мәктәпләреннән 7-11 сыйныф укучылары да бар иде. Алар өчен нейросетлар белән эшләү буенча кызыклы осталык дәресләре үткәрелде. Да, надо задать вопрос, который касается фразы, который является ответом. Замокод проектының нигез салучысы Ознакай егете шәһәрнең 7-нче мәктәбен тәмамлаган Азиз Жамалиев. Без программалау, нейросетлар өлкәсендә яңа буын белгечләр әзерлибез дип искәртә. Безнең балалар үз-үзенә ышанган булырга тиеш. Аларның укытучылары, әти-әниләре аларга ышанмаса да, алар үзенә ышанырга тиеш. Ознакай ул граница түгел. Безнең Татарстанда, безнең Россиядә, безнең бөтен мирда алар чыгарырга мөмкин. Главное, алар үзенә ышанса, это самое главное. Без аларны өйрәтәбез шунарга. Олимпиада җиңүчеләрен бүләкләү тантанасында муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Ул барлык укучыларны котлап, Замокод кебек инициативаларга ярдәм итү, бу югары дәрәҗәле санлы белгечләр әзерләүгә мөһим адым булуын ассызыклады. Бу бик кирәкле тормышта юнәлеш, цифровизация, программирование, ул инде балаларыбызга алга таба да, шушы укуда да, яшәүендә дә булышыр дип уйлыйбыз. Замокод программалау олимпиадасының җиңүчесе Ознакай шәһәренең 1-нче мәктәбе укучысы Ярамир Мирзахмәтов. Я на второй этап попал, из того, что муниципальный... Бөтен Россия онлайн олимпиаданың муниципаль этабында мин 300 балл җыйдым. Шуңа күрә мине монда чакырдылар. Биремнәр шактый гына авыр булды. Беренче икесен мин бик җиңел эшләдем. 4-нче, 5-нчеләрен эшләп бетерергә бераз вакыт җитмәде. Просто времени не хватило ее доделать. Ул җиңүче кубогы һәм 50 000 сум күләмендәге сертификат белән бүләкләнде. Икенче урында шәһәрнең 5-нче мәктәбе укучысы Алмаз Шәйхов. Ул 30 000 сум күләмендәге сертификатка ия булды. Өченче урында Актүбә бистәсенең 3-нче мәктәбе укучысы Айдар Бәзгетдинов. Айдар 20 000 сум күләмендәге сертификатка лаек булды. Укучыларны әзерләгән остазларга да акчалата сертификатлар тапшырылды. Бүгенге очрашуда Ознакай районы авыллары, Актүбә бистәсе һәм Ознакай шәһәре мәктәпләреннән барысы 200ләп бала катнашты. Һәм аларга бүген истәлекле менә шундый бүләкләр дә тапшырылачак. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган ялларда шахмат уенына битараф булмаганнар Татнефть профсоюзы тарафыннан уздырылган турнирга җыелды. Бу иң көчлеләрне ачыклау гына түгел, төрле буын нефтчеләрне берләштерү. Бу юлы шахмат уеннары компаниянең төрле структура бүлекчәләреннән 100-гә якын спортчыны җыйды. Мы, как профсоюзная организация, мы всегда отвечаем запросам наших членов профсоюза возродить, организовать турнир по шахматам среди наших сотрудников. Уенның яңадан торгызылуы профсоюз әгъзалары сорауы буенча үтте. Турнир 2 локациядә узды. Кванториумда хатын-кызлар иң яхшылар исеме өчен көрәште. Шахмат клубында ир-атлар. Бу исә гүзәл затлар өчен уңайлы шартлар тудыруга юнәлдерелгән ди оештыручылар. Бүген без аларга чемпион мира дигән кинода күрсәттек һәм аларга без бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәбез килә безнең ветераннарга, чөнки алар бүген уйнадылар һәм эш буын бергә булуы безне тагын да ныкландыра һәм без профсоюзда бергә булуыбызга без барыбыз да шатбыз.
Ярыш Швейцария системасы буенча узды. Ир-атлар өчен катнашучылар санына карап 7 яки 9 тур, хатын-кызлар өчен 7 тур каралган. Шыбага салу заманча Swiss Master программасы ярдәмендә үткәрелде. Бу парларны гадел бүлүне тәкъмин итте. Турнирдан Норлат, Лениногорск, Ознакай, Җәлил һәм хәтта Казаннан килгән кунаклар да катнашты. Уен 5 сәгать дәвам итте. Катнашучылар арасында Марсель Мурадымов күптәннән уйнамавына карамастан шәхсән нәтиҗәсе белән канәгать. Ул турнирда төрле яшьтәге вәкилләрнең катнашуының мөһимлеген билгеләп үтте. Хорошо, что у нас здесь с разных возрастов были люди, и ветераны, и мой папа играл среди ветеранских группы. То есть, приятно было увидеть старых шахматистов, которые уже, когда я был маленький, они были взрослые, и увидел их вновь, и это тоже определенный такой заряд энергии для себя я получил. Турнирны торгызу команда рухын ныгытуга, буыннарны якынайтуга һәм компаниянең мәдәни мирасына ярдәм итүгә мөһим адым. Спасибо, хороших выходных и до новых встреч. Бөгелмәдә энергетик стадионында 2012-2013 елгы яшүсмерләр арасында мини-футбол буенча Татарстан Республикасы беренчелегенең зона этабы булып узды. Турнирда республиканың төрле шәһәрләреннән 12 команда катнашты. Тулырак мәгълүмат Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айсылу Миннебаева материалында. Татарстан Республикасының мини-футбол беренчелеге буенча ярышның зона этабы иртә таңнан башланды. Уенга килгән һәр команда җиңү өчен көрәшә. Шуңа да яшь футболчылар югары осталык, команда рухы һәм спорт дисциплинасын күрсәтергә тырышты. У нас в эти дни проходит... Бу көннәрдә бездә мини-футбол буенча Татарстан Республикасының беренче лигасы уза. Баулыдан, Ознакайдан, Лениногорскидан һәм башка шәһәрләрдән килгән 12 команда катнаша. Бу уенның беренчел этабы. Һәр команда 2 уенда катнаша. Җиңүчеләр декабрь азагында Казанда узачак плей-оффка чыгачак. Шуңа күрә футбол кырында да үз футболчылары өчен җан аткан спортчыларга да, тренерларга да эссе булды. Команды вот республики разделены. Уен 6 зонага бүленгән. Бездә узган уенда 12 команда катнаша. Ярышлар әле башландыгына Әлмәт, Сарман, Азнакай, Актүбә, Актаныш командалары ярыша хәзерге вакытта. Бөгелмәләр беренче минуттан ук үзләренең лидерлыкларын күрсәттеләр. Уен барышында беренче минутлардан ук беренче гол керттеләр. Уенның якты мизгелләре истә калачак дип сөйли спортчылар. Мы сыграли с лидером. Лидер белән очраштык. Мин гол керттем. Көндәшләр бик көчле, әмма без барысын да җиңәчәкбез. Җиңү өчен Актаныш, Баулы, Җәлил, Әлмәт, Яршаллы, Минзәлә һәм Лениногорск шәһәрләреннән 12 команда көч сынашты. Ярыш йомгаклары буенча финалга Бөгелмә һәм Әлмәт командалары чыкты. Айсылу Миннебаева, Ян Яхин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.